Сәлам, мин Тахир Насибуллин. Меніңше идеал бар җитәк ул. Тәрбияле, тәҗрибәле, яхшы команда җыя белә торган Һәм алар белән дөрес мөнәсәбәтләр төзи торган лидер. кыз кешедә, егет кешедә бик яхшы баш җитәк була ала. Ләкин кемгә күбрәк килешә дип сорасагыз, күргәнегезчә егет кешегә. Сәләт ул дәүләт. Мин Альбина Кадирова. Җитәкче эшендә иң мөһиме ул башкалар булдыра алмаганны булдыра алу. Ә инде директорга килгәндә, минемчә, иң шәп директор Ул егет кеше. Сәләт ул минем өчен гаилә. Минем исемем Илдан Юнусов. Иң әйбәт баш җитәк ул яхшы команда җыйган кеше. 2016 елда мин 2 тапкыр әти булдым. Беренче тапкыр Сәләт яршалы командасына, икенче тапкыр үземнең улыма. Сәләт ул мөхит.